idı, Dikkimiz kömürde sıkrap sünmedi. Utlu külden kalkıp kavundık kına, bugün ne biz yakınaydık hakına. Ezildim kaderi, orhan bırakmam. Et abrazi, seni oyuna iskam. Et aradar, sastizam yanmazam. Deng haberi, deng haberi, deng haberi. Qadrli milletteşler, hürmetli frontoviklar hem tıl hizmetçenleri, Мәскәү Татар штабы исеменнән сезне Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгы уңаеннан котлыйм. Без, Мәскәү татарлары, бу бәйрәмне бик ихтирам итәбез. Безнең аксакалларыбыз арасында да ветераннар бар. Без беркайчан да алар турында онытмыйбыз. Һәр вакыт ярдәм итәбез. Шулай ук без яшьләргә патриотик тәрбия бирәбез. Чөнки безгә бик күп студентлар киләләр. Нәкъ безнең чараларда яшьләр ветераннар белән күрешә, алардан гыйбрәт ала. Кадерле ветераннарыбызга озын гомер һәм иминлек, милләттәшләребезгә бәхет, сәламәтлек, хезмәттә һәм укуда уңышлар телибез. Җиңү бәйрәме мөбарәк булсын, кадерле дуслар. Salmı önkey, kaytalmadı kunumuz, yalan tepişik yarmağız indi biz. Jayov җитте, җирнең җиде шатына, bu günümüz yakınaydı hakına.